Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 20 июнь дүшәмбе. Мен Әлза Әхмәҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур җәй көне теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган? Алдагы минутта шул турыда кыскача булыр. 1945 елның 20 июнендә махсус самолет белән Берлиннан Мәскәүгә кызыл җиңү байрагы кайтарыла. Ә инде 24 июньдә Кызыл мәйданда узган парад вакытында Егоров белән Кантари байракны тантанада тотып узалар. Бүген дөнья җәмәгатьчелеге качаклар көнен билгеләп үтә. Һәр минут сайын 24 кеше төрле сәбәпләр аркасында туган якларыннан күченеп китергә мәҗбүр. Качакларның 80% хатын-кыз һәм балалар. Бүген филләрне яклау көне. Фил ачык мәйданда яшәүче, көненә дистәләгән километр чүлләр, урманнар, далалар аша сәяхәт итүче хайван. Шуңа да зоопаркта ябык вольер шартларында филләргә яшәү авырлык китерә. Традиция буенча 1992 елдан алып июнь аеның һәр 3 дүшәмбесендә мотоцикл йөртүчеләр көнен билгеләп үтәләр. Беренче мотоциклга Алман уйлап табучысы Готлиб Даймлер 1885 елда ук патент алган була. Бүгенге көндә дә мотоцикл популяр йөртү техникасы булып кала. Җәй, кояш, файда. Бу төшенчәләр арасында без гадәттә тигезлек билгесе куябыз. Бу аңлашыла. Чөнки безнең калада елына кояшлы 180 көн, Мәскәүдә 114, Калининградта 140, Санкт-Петербургта 105 көн санала. Кояшка тансык булгач көннәр җылынуга без аның нурлары астына ашыгабыз. Кояшның файдасы һәм зыяны турында безгә табиб, медицина фәннәре кандидаты Илдус Латфуллин сөйләп китер. Безнең якларда кояш тансык ичинде безгә. Кояш юк, шуның өчен безнең якларда кояш ничектер бик файдалы әйбер дип санала. Электән үк. Менә без бәләкәй булганда, ничек әйтәләр, солнце, воздух и вода. Наши лучшие друзья. Наши лучшие друзья әйтәләр иде, бит. Ләкин кояш ул безгә дус түгел. Ул безгә дус түгел кичтә. Кояштан сакланырга кирәк. Кояштан була торган проблемалар алар бик күп. Кешенең нидер менә үзенең авырулары башланып китәргә мөмкин кояшта янгач, тиренең вакытыннан алда картаюы башланырга мөмкин, һәм тиренең рак белән бәйле авырулары да башланырга мөмкин. Шуның өчен кояштан сакланырга кирәк. Бу бәләкәй балаларга да карый. Хәзерге вакытта кояшның менә ультрафиолет дәрәҗәсен индекс итеп саныйлар. 1дән алып 11гә чаклы. Интернетта төрле менә бу индексны саный торган сайтлар бар. Шул сайтларга кирип, бүгенге көндә менә бу урында кояш никадәр зарарлы икән белергә була. Реклама итеп әйтмим, мәсәлән, Гисметео сайтында бар ул. Төрле башка сайтларда бар. Менә бу урында, бу вакытта кояш никадәр зарарлы. Бу мөһим нәрсә, чөнки кояш болытлар артында булганда да ультрафиолет болыт аша кирип тирне яндырырга мөмкин. Мәсәлән, безнең илдә анда әлбәттә юк. Безнең якларда кояш бу кадәр кызу түгел. Әгәр дә күк болытлы икән, кояш нурлары безнең якларда кирип китә алмый. Мәсәлән, Таиландка барган кешеләр, Вьетнамга барган кешеләр аны бик әйбәт белә. Болытлы бер көндә пляжда йоклап китә дә кеше, әзрәк кенә җин итеп китеп, расслабиться итеп, торгач кып-кызыл булып китә. Әйме, шуның өчен менә бу ультрафиолет индексын аны белергә кирәк. Әгәр дә бу индекс югары икән, беренчедән кояшка чыгарга кирәк түгел. Барыбер кояштан сакланырга кирәк. Кремнар бар әлбәттә, кояштан саклый торган кремнар бар, ләкин аларга гына ышаныч юк. Ул кремнар, алар кояшның менә бу агрессивлыгын әзәйтә генә, тулысынча юкка чыгармый. Мәсәлән, иң каты кремнар, иң кояштан иң әйбәт саклый торган кремнар SPF 50 булырга мөмкин. 50дән дә күбрәкләре бар битендә бит, ләкин ул менә SPF 50дән күбрәкләренә бик ышанып, бетмим инде сөйткәндә, минемчә ул маркетинг кебек нәрсә, иң югары SPF ул 50 генә. Ул димәк, кояшның агрессивлыгын 2 тапкыр әзәйтә генә дигән сүз. Бөтенләй кояштан сине саклый дигән сүз түгел. Кояштан саклый торган кремнар алар төрле була. Кайберләре аларның химик нигездә ясалган. Балалар өчен менә бу химик нигездә ясалган кремнар бик әйбәт түгел. Ул кешеләр алар куллана ала. Икенче төрләре, менә бу кояштан саклый торган кремнарның икенче төре, алар металлар кушып ясалган, мәсәлән, титан оксиды, цинк оксиды кушып ясалган. Алар куркыныч түгел, алар менә шу кояш белән килә торган ультрафиолет нурларын кире кайтарып кына җибәрә. Менә бу бәләкәй балаларга күпчелек вакытта металл кушып ясалган, әлбәттә, кояшка каршы торган крем ул кояштан саклануның бер өлеше генә.
Менә беренчедән крем, икенчедән кояшка чыга торган вакытыңны карарга кирәк. Күп вакыт син кояш астына йөрисең, шуны карарга кирәк. Һәм кием әлбәттә. Бәләкәй балаларга да, зуррак кешеләргә дә башка панамалар, эшләпәләр кияргә кирәк. Озын җиңле, нәзек кенә булса да озын җиңле күлмәкләр. Хәзерге вакытта интернетта да баралар, мондый сатуда да бар. Кояшны кайтарып җибәрә торган тукымадан ясалган киемнәр бар хәзер. Алар да бик файдалы, аларны кулланырга була. Кояшны менә тукыманың үзендә ниндидер кояшны кире кайтарып җибәрә торган шундый бер компонент бар. Су күбеше әлбәттә файдалы. Бу зурларга да карый, бәләкәйләргә дә карый, ләкин шуны белергә кирәк. Әгәр дә кеше күп терли икән, ул су гына түгел, ул тозлар да югалта. Шуның өчен син эчә торган суың ул теге габади су гына булса, бу тозлар сиңа кире кайтмый. Шуның өчен әгәр дә бик кызу теге терләтә торган кем булса, минераль су эчеп алу әйбәт. Аны менә гади су белән минераль суны алмаш-тилмәш эчеп алырга кирәк. Без туры эфирдә эшлибез, хәерле матур көннәр теләп дәвам итәбез. Галиәскәр Камал театр артистлары Татарстан Республикасының туризм буенча дәүләт комитеты белән хезмәттәшлектә кызыклы гына чаралар узырга җыеналар. Экскурсиялар үткәрүчеләргә сәхнә осталыгы һәм сәхнә теле буенча дәресләр бирәчәкләр икән. Бу турыда безгә студиябызның кунаклары, театр артистлары Райхан Габдуллина һәм Ришат Әхмәдуллин сөйләрләр. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? Хөрмәтле тамашачылар. Инде әйткәнемчә, бүгеннән алып башлана икән менә бу экскурсоводлар өчен остаханәләр, мастер-класслар һәм сез анда катнашасыз, аларга шушы мастер-классларны бирәчәксез, Ришат. Һәм минем соравым, моның идеясе ничек килеп чыкты? Һәм ничек экскурсоводларга сәхнә теле буенча, сәхнә осталыгы буенча дәресләр кирәк булган икән? Бик кызык сорау. Чыннан да менә бүгеннән башлап 24 июньгә кадәр инде Шәрык клубында без остазлар, без дүртәү, Татарстанның халык артисты Радик Бариев, мин, Ришат Әхмәдуллин, Миләүшә Шәйхетдинова, Татарстанның атказанган артисты, һәм режиссер Рамил Гараев, шул экскурсоводларга инде актерлык осталыгы буенча һәм сәхнә теле буенча мастер-класслар уздырабыз. Бик кызыклы гына проект, аның идеясы 25 майда ялгышмасам, туроператорлар бездә Шәрык клубында кунакта булганда, шулай җитәкчеләр белән үзара киңәшләшеп, шундый менә карарга килделәр. Һәм инде без артистлар бик ачылып, бик теләп әлеге мастер-классларга теләп катнашабыз. Менә ул экскурсоводларны бөтен Казан буенча җыясызмы, Татарстаннан җыясызмы? Ничек киләчәкләр алар сезгә? Миңа калса, монда мин төгәл генә бу сорауга җавапны белмим. Менә бүген инде алар белән танышкач, беренче көн булгач, әле мин алар белән танышып та өлгермәдем. Беренче көн каушата да инде бераз. Чөнки бер вакытта да минем шәхсән үземнең экскурсоводлар белән эшләп караганым булмады. Biraz дулкынланам да, ләкин экскурсоводларга миңа калса әлеге мастер-класслар бик кирәк, чөнки алар шулай ук сүз белән эш итәләр, халык белән эш итәләр, чөнки төрле вакытлар була бит. Менә төрле тамашачы килә мәсәлән, әйме? Син инде әгәр дә үзеңдә артистлык һөнәрен тупласаң, син әлеге ситуацияләрдән чыгу юлын бик җитез генә табачаксың миңа калса, һәм инде дикция, синең сөйләм аппараты һәр вакыт камил булырга тиеш экскурсоводларда да. Шул экскурсия килүчеләргә кызыграк мәгълүмат җиткер була, шулай бит үзеңә кызыграк мәгълүмат, аннары артист итеп аларның хис итәләр. Шулай миңа калса экскурсоводларга гына түгел, ә гомумән һәрбер кешегә әлеге мастер-класслар бик файдалы булыр иде. Әлбәттә. Бу инде сезнең менә яңа идеягыз. Хәзер әле бөтен тамашачыларга, бөтен теләк белдергән кешеләргә үткәрә башлаганы мөмкин. Риза, мин бик шатланып андый эшкә алынам. Шул. Быел театраль сезон гадәттәгечә соңрак ябылачак сезнең театрда. Һәм инде менә бу калган берничә көн вакытында тамашачылар нинди спектакльләр карап китә алалар? Әйдә, Райхан. Шушы 20 июньнән 24-нә кадәр безнең театрда Гөргөри кияүләре, Сагынырсызмы,
Үйленем тат һәм зәңгәршәл спектакльләре узачак. Иң матур спектакльләр дип әйтсәк тә була. Тамашачыларның күңелен күтәрә торганнар һәммәсе. Быел инде без 116 сезонны тамамлыйбыз менә. Һәм инде гадәттәгечә без сезонны шулай ук легендар Зәңгәршәл белән Мәйсәрә һәм Булат менә бүген. Безнең каршыда утыралар. Бу чыннан да легендар спектакль. Тамашачыларның чыннан да ничә буын инде иң яраткан спектакльләр һәм сезнең инде визит карточкагыз театрның. Чыннан да 90 ел менә сәхнәдән төшмәй бит инде Зәңгәршәл. Һәм шунсы куанычлы һәм кызык Зәңгәршәлгә гел аншлаг. Гел. Менә һәрбер спектакль буш урыннар юк. Туйдырмый торган шундый спектакль классик. Аллага шөкер. Сөендерә. Әлбәттә. Райхан, бу сезнең өчен иң беренче сезон булды бу театрда. Ничек истә калдырасыз сез аны? Үзегез канәгатьме, уңышлы дип саныйсызмы үзегез өчен? Бу сезон бик уңышлы булды. Бик күп кенә яңа спектакльләрдә катнашырга Насыйп булды. Насыйп булды. Шулар рәтеннән Гөлҗамал, Бишара кыз, шулай ук булганчык еллар мөхаҗирләр спектакльләре. Алга таба да Алла бирсә шулай эшләргә язсын. Шулай булсын. Бик актив башлап җибәрде сезонны Райхан. Уңышлар сиңа. Бераз тәҗрибә топлаган артист буларак яшьләргә гел. Димәк, сез карап торасыз, бәя бирәсезме? Әлбәттә. Без инде аның белән хәзер бик тыгыз элемтәдә бергә эшлибез. Менә инде Зәңгәршәлдә ул Мәйсәрә партнерлар. Яшьләр тыңлаучылармысың? Менә сезнең фикерегезне тыңлыйлармы? Бик тыңлыйлар, Игътибар итәләр. Ришат абый дип дәшәләр. Мине картайталар. Хөрмәт итәләр дип әйтик. Хөрмәт итәләр инде мин шаярам, үзебезчә шулай. Үзара шаярабыз. Менә сезонның инде ачылу турында сөйләп китсәк, бу гадәттән тыш алданрак ачыла икән быел. Менә быел инде без соңрак ябылабыз да һәм сезонны 117 сезонны 9 сентябрьдә ачачакбыз. Аллаһы боерган булса, әле август айларында да без гадәттәгечә Татарстан көннәренә инде безнең театр ачылып, спектакльләр күрсәтә. Анда да шулай ук тамашачылар яратып өлгергән Бию пәрие, Өйләнәм тат, Гыргыры кияүләре, аннары Шәрык клубында Бишара кыз, Гөлҗамал һәм инде безнең менә оркестрда бик актив эшләп килә бүгенге көндә. Үзенең концертларын бирә. Менә оркестрның да концерты көтелә шушы август айларында Шәрык клубында. Шәрык клубын әйтеп киттегез. Моның эшчәнлеге турында да беренче сүз әйтеп китсәк иде тамашачыларга. Менә театр ялга китсә, Шәрык клубы җәй буе тамашачыларга эшләячәк. Көндә сәгать көндезге 1-дә, көндезге 3-тә, 5-тә һәм 7-дә тамашачылар инде экскурсияга килергә мөмкин. Инде билетларны шулай ук театр сайтыннан һәм телефон аша, касса аша алырга мөмкин. Шәрык клубы бу интерактив мультимедия проект шундый зур. Бик кызык проект. Миңа калса әле менә күрмәүчеләргә сезгә тәкъдим итәм. Килегез, күрегез, анда менә театрның бөтен тарихы ярылып ята. Бик кызык форматта. Һәм инде анда спектакльләрдә күрсәтәләр менә яшьләр. Шундый матур бер мәйданчык. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Әлбәттә инде шундый матур артистларыбызга бар тик уңышлар гына телибез. Һәр вакытта да сезне студиябызда көтеп калабыз. Рәхмәт бик зур. Тамашачыдан аерылмагыз. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Тапшыруыбызны без телевидение фонында сакланган Гали Ильясов башкаруындагы җыр белән тәмамлыйбыз. Мин Эльза Ахмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдә генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Nurlar sebip gülgen çakta Көңелемдә җырлар туа синең хакта Җырлар илтем сиңа минем назларымны Илтем сиңа назлар тулы язларымны Yürüken yıldızlar kimin
güllerim şeşek atar. Sandıgaçlar sayrap duymuyor zilin kaplar. İsmin yangırır fermun bulup bir ayakta. Min vakitli bu dünyada